Балачак балалар бакчасына барлыгы 140 бала тәрбия һәм белем ала. Аларга 37 эшче белем һәм тәрбия бирә. 2019 ел безнең бакча өчен бик уңайлы ел булды. Без республика, район күләмендә лаеклы урыннар яуладык. Шулай ук балалар белән төрле чаралар үткәрдек, бәйрәмнәр үткәрдек һәм бала һөнәр проектында катнаштык. 2020 елда барлык гаиләләргә, әти-әниләргә, балаларга, коллективка, райондашларыбызга уңышлар гына алып килсен. Эшләрегез уң булсын, гаилә учагыз сүрелмәсен. Бәхет, шатлыкта, сәламәтлек белән яшәргә язсын. Бәйрәм белән хөрмәтле райондашлар. Җир йөзенә яңа еллар килә. Акка төреп сихри дөньяны. Үткәннәре калсын үткәннәрдә. Өмет белән каршылык яңаны. Матур эшләргә йомгак ясап, сау булашып бара изге ел. Яңа шатлык, яңа өмет белән дөнья буйлап атлы яңа ел. Ey яңа ел, эрдә тордың мишә хуҗа бул, әйдә төрдәмез. Юлларына синең ак чәчәкләр, кулларына ипи төс. Яңа ел килсен бәхет алып, яңа ел килсен елмаеп. Күңелебездә мәңге шатлык булсын. Яшәмәгез, дуслар, моңаеп. Ночь на пороге Новый год, достаток, счастье в дом несет. Лишь только стоит постараться, мечты в реальность превратятся. Ак аккарларга уралып, син киләсең яңа ел. Аккарлардай ак бәхетле булсын безнең яңа ел. Хөрмәтле сабаллар, укучыларыбыз, әти-әниләр, барлык райондашлар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче 2020 ел белән тәбрик итәбез. Балалар иҗат үзәге коллективы сезне гаиләләрегезгә бары тик иминлек тели. Һәр вакытта табаннарыгыз мул булсын, күңелләрегез күтәренке булсын. Һәр туачактан бары тик сезгә шатлык, сөенечләр алып килеп, сәламәт булып яшәргә язсын. Яңа ел белән сезне. Яңа ел белән! Хөрмәтле райондашлар, рөхсәт итегез барлык мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, барлык сәнгатьне, мәдәниятне сөючеләр исеменнән сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәргә. Яңа елда барыбыз да җырлап яшик, биеп яшик, китап укып яшик, музейларга йөрик һәм сәнгатьне үстерүдә үзебездән өлеш кертеп, матур итеп яшик. Бәхетле булыйк. Хөрмәтле райондашларыбыз, китап сөюче дусларыбыз, сезне чын күңелдән барлык китапханәчеләр исеменнән яңа 2020 ел белән тәбрик итәбез. Яңа ел бары тик уңышлар, шатлык, куанычлар алып килсен. Яңа елның яңа сабыйлары тигез бәхет белән үссеннәр. Ярата һәм көтә белгәннәргә кавышулар насыйп булсыннар. Еллар имин, илләр тыныч булсын. Кырда иген уңсын ишелеп,
ак кар кебек ак теләкләр белән яңа елга атлый кешелек. Яңа ел барыбызга китерсен бәхет, шатлык. Сәламәтлек юлдаш булсын, кирәкми башка затлык. Тынычлык булсын илдә, елмайсын йөзләр гелдә. Күк йөзендә кояш сыман нурларын сипсен безгә. Җир йөзенә яңа еллар килер. Акка төреп сихри дөньяны. Үткәннәре калсын үткәннәрдә. Шатлык белән каршылыйбыз яңаны. Хош киләсең, әйдә, яңа ел. Төпле аяк белән үз түрдә. Барлык хыялларны чынга ашыр. Өметебез сиңа бик зурдан. Эшләребез уң булсын, тик шатлыклы минутлардан. Безнең гомерләр торсын, яңа ел котлы булсын. Бары бураннар яра-яра, елмая көлер, таудай шатлыклары белән, яңа ел килер. Яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән. Хөрмәтле Рәис Нургалиевич, хөрмәтле райондашлар, рөхсәт итегез сезне менә шу киләчәк яңа ел белән котлап китәргә. Инде безнең менә шу бәләкәй генә спортивный школа коллективыннан, спортивный комплекс коллективыннан һәм бассейн коллективыннан шушы үзебезнең райондашларны яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Аларга уңышлар, саулык, сәламәтлек, озын гомер теләп каласым килә. Инде Рәис Нургалиевич сезгә аерым рәхмәт әйтәсе килә. Менә безнең спортсменнарга шундый шатлык тудырган өчен районда спорт белән заниматься итер өчен, физкультура белән заниматься итер өчен бик зур рәхмәт. Сезгә менә шундый возможностьлар бар, мондый возможностьлар әле бернинди районда да юк. Сезгә яңадан аерым рәхмәт безнең исемнән. Сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Бәхетле булыгыз. Яңа елда сезгә бәхет, Шатлык, сәламәтлек, озын гомер, уңышлар, яңа үрләр.